Мәгариф дөньяны үзгәртергә мөмкин булган иң көчле корал. Бу фикерне Көньяк Африка Республикасының 8-нче президенты, дөньяның Нобель премиясе лауреаты Нельсон Мандела әйтте. Исәнмесез, бу белем дөньясы. Бүген без республика педагоглары алдында торган бурычлар турында сөйләшербез. Бүгенге тапшыруда иң мөһиме турында Татарстанның төп педсоветында нинди өстенлекләр куйдылар? Мәктәптә нәрсәгә өйрәтәләр? Алабугада мәктәп укытучыларының халыкара фестивале ничек үтте? Укы һәм акча эшлә. Уку елы дәвамында һәм каникулларда укучылар нинди уңышларга иреште? Узган атнада Татарстанда мәгариф өлкәсендә бер юлы 2 төп вакыйга узды. Аларның берсе мәгариф өлкәсе хезмәткәрләренең республика киңәшмәсе. Яңа уку елы башланыр алдыннан бу үзенә күрә зур педагогик совет нәкъ биредә киләсе уку сезонында нинди сораулар иң мөһимнәре, нинди проблемаларны хәл итәргә кирәклеге, яшь татарстанлыларны белем бирүдә һәм тәрбияләүдә нәрсә эшләргә кирәклеге хәл ителә. Мәгариф өлкәсе алдында бурычлар күп, ел саен алар арта бара. Белем бирүнең сыйфатын күтәрү, туган телләрне үстерү, тәрбия бирү, мәктәпләрдә һәм балалар бакчаларында урыннар белән тәэмин итү, кадрлар әзерләү һәм чыгарылыш сыйныф укучыларын эшкә урнаштыру. Актанышта педсоветта фикер алышынган темаларның аз өлеше генә әле бу. Анда катнашу өчен Рособорнадзор башлыгы Анзор Музаев һәм Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та килде. Республика лидеры Татарстанда эшләнелә торган 5 елга исәпләнгән фәнни мәгариф комплексын үстерү комплекслы программасы темасына аерым тукталды. Сүз нәрсә турында бара? Нияз Рахман киләсе репортажда. Адымнар Татарстан буйлап атлый. Яңа уку елына актаныш җиң сызганып тотына дияргә мөмкин. Бу очраклы түгел, чөнки ул татар теле иң көчле булган районнарның берсе. Биредә адымнар актаныш күп телле гимназия интернет ачылу бу мөмкинлекләрне тагын да арттыра. Ул сәләтле балалар гимназиясе белән күршедә урнашкан. Беренче уку елында 364 бала укырга килер дип көтелә. Коллектив тупланган, биредә 135 хезмәткәр, шул исәптән 34 укытучы эшләячәк. Мәктәптә фәннәрне укыту татар, рус һәм инглиз телләрендә барачак. 5-11 сыйныфтан тышчара буларак гарәп телендә укытылачак. Мондый мәктәп, берсенә әйткәндә, әле бу инде полилингваль мәктәпләр турында мин башлыйм сүзне. Илдә беренче мәртәбә эшләнә. Казанда менә, Алабугада бу безнең 4нче мәктәп. Барсы 6 мәктәп каралган әле бу якын елларда. Шуңа күрә бу үзе бер бәхет дип әйтергә. Үзе бер бәхет. Адымнар мәктәбе инде үз-үзенә күрә сыйфат белгесе. Татарстанда ул 4нче шундый уку йорты. Моңа кадәр Казанда, Алабугада ачылган иде. Быел исә бу исемлеккә Чаллы белән Актаныш та өстәлә. Без Актанышка зур өметләр багышлыйбыз. Әлбәттә, монда гимназия бик матур эшләп килә. Бу комплекста, Адымнар комплексында республика өчен үрнәк булыр дип ышанып калабыз. Һәммәгезгә дә исәнлек, саулык, Актаныш гөрләп торсын. Мәктәптә ниләр генә юк, ул цифрлы лабораторияләр, остаханәләр, спорт һәм хореография заллары, актлар залы, заманча мәгълүмат үзәге булдырылган. Уку гына түгел, алган белемнәрне практикада куллану өчен типография, фото һәм медиа студияда эшләү, мультипликация, робототехника, IT әзерлек, 3D моделләштерү, милли чигү, кулинария өлкәсендә шартлар тудырылган. Ел дәвамында җыелган сораулар һәм яңа укыту елына булган максатлар хакында традицион август конференциясе киңәшмәсендә сөйләштеләр. Туган телне өйрәнүгә ирешә игътибар бирелә. Гаиләдә генә түгел, татар телен балалар бакчаларында укныклап өйрәнү кирәк. Моннан тыш кадрлар мәсьәләсен хәл итүдә күз уңында тотарга кирәк дип чыгышында Татарстанның мәгариф һәм фән министры Илсур Хәдиуллин. Мәктәпкәчә кадәр яшьтә булган балаларның туган телне өйрәнүләре иң мөһим әйберләрнең берсе. Без шартлар тудырып, туган телне өйрәнү өчен мөхит тудырып, әти-әниләр белән аңлату эшләре алып барырга тиешбез. Шулай ук төркемнәр булдырган вакытта эшне көчәйтергә чакырам. Кадрлар белән шулай ук тәэмин ителеш булырга тиеш. Яңа уку елына нинди яңалыклар һәм максатлар белән керәбез? Нинди мәсьәләләр хәл ителгән? Узган уку елында безнең эшчәнлек куелган максатка ирешү, сыйфатлы белем бирү, камил үсеш алган, сәламәт һәм социаль җаваплы шәхес тәрбияләү өчен шартлар тудыруга юнәлдерелде. Татарстанда 5 елга исәпләнгән фәнни мәгариф комплексын үстерү программасы эшләнә. Бу хакта республика президенты Рөстәм Миңнеханов хәбәр итте. В республике
разрабатывается комплексная программа развития научно-образовательного комплекса на 5 лет. В целях сохранения и развития родных языков, культуры и традиций народов, проживающих в Татарстане, укрепление единства многонационального народа, этот год объявлен годом родных языков и народного единства. Важная роль формирования патриотизма, любви к родному краю, языку отводится системе образования. Білім беру сифатын көтеру, шулай ең мөһим бурычларының берсе туган телне өйрәнүне һәр район җитәкчесе контрольдә тотарга тиешле президент. Яңа дәреслектәр барлыкка килә, полилингваль һәм билингваль мәктәпләрдә туган телне өйрәнү өчен барлык шартлар тудырыла. Әлбәттә, кадрлар мәсьәләсе әлегә кадәр хәл ителеп бетмәгән юнәлешләрнең берсе. КФУ базасында республика бюджетыннан бүлеп бирелгән акчаларга яшь белгечләр әзерлиләр. Ләкин ничек кенә булмасын, ул иң заманча мәктәп мәллә инде гади авылныкымы белем бирү сыйфаты тиешле дәрәҗәдә булырга тиеш. Педагоглар фикер алышкан тагын бер мөһим вакыйга мәктәп укытучыларының халыкара фестивале. Зур форум республика һәм ил педагогларын гына түгел, чит ил укытучыларын да җыйды. Катнашучылар арасында Германия, Америка Кушма Штатлары, Бөек Британия, Эстония, Казакстан һәм башка дәүләтләрдән галимнәр, белгечләр килде. Алабугада зур халыкара форум 10 елдан артык үткәрелә. Үз мәйданында ул педагогик фәннәр белгечләрен, практик укытучыларны, тәрбиячеләрне һәм психологларны җыя. Бу елларда 1000-нән артык мастер-класс үткәрелде, анда 5000-нән артык укытучы катнашты. Шулай ук фестиваль Татарстанның югары һөнәри һәм урта гомуми белем бирү өлкәсендәге казанышларын күрсәтә. Бу республиканың мәгариф өлкәсендә Россия күләмендә генә түгел, халыкара дәрәҗәдә дә мөһим позициясе. Быел фестивальдә мәктәп укытучылары нәрсә турында фикер алыштылар? Алга таба сөйләрбез. 400 педагог һәм укытучы, 1000-нән артык онлайн катнашучы һәм йөзләп шәһәр. 11-нче халыкара мәктәп укытучылары фестивале саннары белән раслый. Ул Татарстанның югары һөнәри һәм урта гомуми белем бирү өлкәсендәге казанышларын күрсәтә торган форум һәм белем бирүне нәтиҗәле оештыру буенча тәҗрибә уртаклашу өчен уникаль мәйданчык булды. 10 ел дәвамында форум Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгы ярдәме белән КФУның Алабуга институты базасында уза. Бу форумның мәгънәсе бик югары. Чөнки менә киткәндә 2010 елда укытучылар елы итеп игълан ителгән елдан башлап ел дәвамында менә шушы зур форум үткәрелеп бара. Монда безнең республикабызның укытучылары, методистлары, җитәкчеләре, югары укуларда эшләүче һәм укытучыларны тәрбияләп, аларны чын мәгънәсендә укыту өчен итеп чыгаручы галимнәр җыела. Алар бергәләп фикер алышалар. Мондагы менә бу площадкаларда, менә мәйданчыкларда, димәк, әйтик, дәреслек язучылар да бар. Монда башка төрле замана таләпләрен туры китереп, мәктәп өчен кирәкле уку асбапларын эшләүчеләр дә бар. Мәктәп укытучылары фестиваленә 2010 елда укытучы елында старт бирелде. Ул чакта дәүләт беренче тапкыр киң җәмәгатьчелек игътибарын мәгариф проблемаларына, укытучы статусы турында фикер алышуга җәлеп итте. Фестиваль Россиядә бердән-бер булып алдынгы педагогик тәҗрибәләрне үзләштерү буенча беренче мәйданчык буларак уйланылды. Ихтыяҗ булуын раслап, 2011 елда фестиваль бөтен Россия, аннары халыкара статус алды. Ул педагогик коммуникациянең уңышлы инновацион формасы буларак танылуга һәм һөнәри осталыкны арттыруга иреште. Безнең мәктәптә алган белемнәр, университет бинасында алган белемнәр, ул безгә помогать итәргә тиеш, менә үзебезнең гомеребездә үзебезнең урынны табыр өчен. Шуңарга бүген без әзерлибез междисциплинарный условияларда безнең балаларны менә яңа программаларны кертәбез. Биологизация дип атадык аны, биологическая грамотность, әле бу хакыйкатьлек без әйтәйдек, финансовый грамотность турында, предпринимательский компетенциялар турында. Фестиваль узган пандемия елында гына үткәрелмәде. Аның каравы, быел фестиваль модераторлары 3 көн тыгыз һөнәри аралашу әзерләде. Биредә төрле форматлар, заманча мәгариф өлкәсендә белгечләр лекцияләре, фән өлкәләре буенча мастер-класслар, түгәрәк өстәлләр, эшлекле уеннар, тренинглар, зур мәдәни һәм күңел ачу программасы, ягъни белем бирү компоненты эмоциональ яктан тыгыз бәйләнештә. Фестивальне оештыручылар нәтиҗәле һөнәри аралашуга ия булсын дип, дустана һәм бәйрәм атмосферасы булдырырга тырыша. Бу фестивальдә без
хезмәттәшләребез белән бер-беребез белән тәҗрибә уртаклашабыз. Татарстан Республикасының гомумән алганда мәктәпләренең эшчәнлеге белән танышабыз. Гомумән белем бирү учреждениеләренең бер-берсенә әйтер сүзләре бик күптер дип уйлыйм. Шул тиклем охшай, беренчедән бында без бер-беребез белән аралашабыз, географияны киңәйтәбез һәм тәҗрибә уртаклашабыз. Фестиваль шул тиклем матур янлы итеп оештырылган. Тирә-яктан бик күп кунаклар килгән. Һәм бuna бүгенге максатыбыз инде безнең ошо тәҗрибә белән уртаклашу, фикерләр алышу. 10 ел эчендә фестиваль эшендә дөньяның 20дән артык илдән югары уку йортлары вәкилләре катнашты. Германия, Кытай, Канада, Хорватия, Ирландия. Быел да форумның чит ил һәм Россия модераторлары тарафыннан педагогик хезмәт эшчәнлеген башлап җибәрүчеләр өчен дә, стажлы укытучылар өчен дә программалар әзерләнгән иде. Укытучылар бу хезмәттән курыкмасыннар. Алар һәр вакыт яңалыкка омтылып яшәсеннәр. Укытучы хезмәте һәр вакыт дәрәҗәле булды һәм ул киләчәктә дә үз югарылыгына күтәрелер дип өметләнәм. Мәктәп укытучылары фестивалендә катнашучылар арасында яңа килгәннәр, ветераннар да бар. Аларның кайберләре Алабугага 2, 3 һәм хәтта 7 тапкыр килгән. Фикердәшләре белән аралашу аларга сентябрьнең 1 көннәреннән актив эшкә кушылырга ярдәм итә дип ышандыралар. Мәктәп укучысына президент Инстаграмына ничек эләгергә? Я 10 ел эчендә ипотеканы ничек түләп бетерергә? Бу сорауларга җавап кызыклы тәнәфес рубрикасында мәгариф һәм балачак өлкәсеннән гадәти булмаган интернет яңалыклар күзәтүе белән Нияз Рахман. Исәнмесез, яңа уку елына да бер атна вакыт калып бара. Каникулларның санаулы көннәре. Моңсуланма дустым, алдагы минутларда кызыклы тәнәфес сәхифәсе синең кәефне күтәрер дип ышанам. Дүрт аяклы дусларыбызны кем яклар? Әлбәттә, балалар Калининград өлкәсендә булган хәлне бөтен ил сөйләде. Эш шунда ки, йорт арасында этләр аркасында низак килеп чыга. Берсе ярата, икенчесе юк. Бу макмайларның исемнәре дә нитра бит әле. Дружок белән Снежок. Кешеләр исә бу урам этләрен алып китәргә дип махсус хезмәт вәкилләрен чакырта. Тик балалар елап каршы төшә. Нәтиҗәдә олылар белән килешеп этләргә тиешле прививкалар ясап, Дружок белән Снежок кире ишек алдына алып кайталар. Ә аларны ничек каршы алуларын сез дә карап китегез әле. Просто было страшно. Почему? Зачем? За что собаку возят? Татар телен 65% мәктәп укучылары сайлаган. Туган телне өйрәнү өчен бүген мәктәпләрдә бөтен мөмкинлекләр дә бар. Һәм бу күрсәткечләр очраклы түгел. Шулай ук рус, чуваш, удмурт, марый, мордва, якут телләрендә сөйләүчеләр шактый. Татарстанның мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин татар теле һәм әдәбияты фәннәре буенча узган уку елында гына 16 миллион сумга дәреслекләр яңартылды дип хәбәр итә. Иң мөһиме балаларга укый гына күрсеннәр һәм инде әлбәттә Тукай телен онытмагыз дип әйтәсе килә. Җәйге каникулларда кем ничек ял итә? Берәүләр лагерьларда үзләренең белемнәрен артырса, икенчеләр тырышып төрле эштә хезмәт куя. Мәсәлән, Калининград шәһәрендә яшәүче Алик Гордюков чиби үстерә. Барса да әти-әнисенә ярдәм итү теләге сәбәпче. Ипотека акчалары җитмәгәч, малай чиби үстерергә һәм аны сатарга була. Әлеге хәбәр бөтен шәһәргә таралгач, журналистлар җирле халык ярдәме белән Алик 50 мең сум акча җыя. Шулай итеп, фатир алу өчен беренче кертем өчен гаилә 170 мең сум акча җыйган. Алар хәзер 3 бүлмәле фатир иясе, ләкин анда әле ремонт ясарга кирәк. Алик монда да читтә калмый, ул инде абыйлар куптара башлаган. Киләчәктә исә сарык алырга җыена икән. Бу егет әти-әниләренә чын ярдәмче. Афәрин. Мы ищем дом и не можем найти. Дедушка нам помогает, папа тоже трудится. Вот я тоже не стою на месте, помочь хочу с домом. Бүгенге менә шулар иде. Инде сезнең белән сентябрь аенда очрашырбыз. Сау булыгыз. Сез дә безнең социаль челтәрләрдә аккаунтларыбызга кушылыгыз. Сезнең фикерләрегезне көтәбез. Мәгарифтә иң мөһиме кеше, сезне кызыксындыра алган кеше, кызыксынуыгызны канәгатьләндерә алган кеше. Компьютерлар андыен бирә алмый шул. Бу Америка эшмәкәре Стив Джобс сүзләре. Тормыш юлыгызда һәр кешегә шундый укытучылар табарга телибез. Киләсе атнада күрешербез.